Hayırlı gün, hürmetli tınlauçularыбыз. Biz sizning bilan o'tgan yilda boshlagan milliy bezak ham ornamentlar degan uchrashuvimizni davom etamiz. Әлеге очрашуга biz bir yil davomida sizning bilan ниqlab әзерләндек. Hem менә siz күргән әйберләрдә әлеге орнаментларны, төрле рәсемнәрне күрәбез. Менә бу безнең иң шагу татар сүрәтләре. Күрүебезчә, аларда чәчәк тә, яфрак та, ләлә дә, башка чәчәкләрнең рәсемнәре дә бар. Шушындай төсләрнең шагу икәнлеген без беләбез. Булар инде безнең әбиләребезнең, бабайларыбызның сандыгында сакланган миндәрләрне хәтерләтәләр. Безнең халкыбыз элек-электән чәчәкләр чиккән, гөл чәчәкләр чиккән, мәкләрне бик яраткан. Һәм менә әлеге миндәр тышында да без үзебезнең milli uzorlarыбызны таныйбыз, milli бизәгебезне таныйбыз. Ул шушылай ук кыңгырау чәчәге һәм төрле бормалы, сырмалы рәсемнәр. Алдагы миндәр тышында да без шулай ук чәчәкләрнең төсен күрәбез һәм чәчәкләрнең әлеге бирелешен күрәбез. Biz bu yılda сезнең белән мастер-классларны һәм рәсемнәрне, төрле сүрәтләрнең рәвешләрен кабатлауны дәвам итәбез. Кадерле укучылар, милли киемнәр белән мәктәптә төрле эш төрләре үткәрергә, оештырырга мөмкин. Мондый эш төрләре безнең милли традицияларыбызга, йолаларыбызга ихтирам, соклану хисләре тәрбияләүдән тыш, балаларның логикасын, мантыйгын үстерә һәм төрле сыйфатларны, уңай сыйфатларны тәрбияләргә ярдәм итә. Хәзер без сезнең белән шундый эш төрләренең берсе буенча, милли киемнәр буенча, милли киемнең өлешләре буенча интерактив тренинг үткәреп алабыз. Сезгә хәзер мин төрле татар милли киемнәре төшерелгән сүрәтләр, рәсемнәр, картинкалар, карточкалар күрсәтәчәкмен. Сез аларга игътибар белән карыйсыз, игътибарыгызны юнәлтәсез. Һәм шушы рәсемнәрне караганнан соң аның номерын исегездә калдырырга тиеш буласыз. Карточканың номерын исегездә калдырасыз. Һәм шушы карточканы сез ни өчен хәтерегездә калдырдыгыз, шуны санап чыгарга тиеш буласыз. Димәк, сезгә карточкада төшерелгән рәсемнәргә игътибарыгызны ныклап юнәлтергә кирәк булачак. Башлыйбыз. Менә монда безнең татар милли киеменең бәйрәмчә стилдә, бәйрәмнәргә кия торган күлмәк төшерелгән. Игътибар итегез бу рәсемдәге төсләргә. Бу карточкада безнең ял итәргә, табигатькә чыкканда кулланыла торган, киелә торган кием сүрәтләнгән. Бу карточкада татар малае ял итә шулай ук, ял вакытларында. Менә бу малай инде җәйге шундый традициядә эшләнгән киемнәр кигән. Монсы инде бөтенләй европалаштырылганрак киемгә дә ошап тора бит. Карагыз, милли кием безнең ниндирәк төс алган, ничегрәк ул үзгәртелгән, трансформацияләнгән дип әйтәләр. Менә монсында инде татар кызы шулай ук бәйрәмчә, тантаналы стилдә. Солкыннарда тиздән җитә бит. Менә татар малайлары ниндирәк милли рухтагы киемнәр кияләр икән. Менә бу татар малае, карагыз, шалма кигән, чопаны бар, бит. Бу безнең архаик стилгәрәк якын. Так. Шуның белән тәмам карточкалар. Хәзер әйдәгез, кайсы карточка, бу менталь карточкалар дип атала укучылар, балалар белән үткәрелә торган эш төрләре, төрле яшьтәге балалар белән үткәрергә мөмкин. Кайсы карточка сезнең хәтерегездә ныграк сакланып калды? Әйдә, Шулпан, синнән башлыйк әле. Минем исемдә 6-нчы карточка калды. Анда ул сүрәттә төшкән инде бер кыз. Ул кызның матур күлмәге бар иде, яшел
матур төстә. Аннан соң уның итәге, бала итәге иде. Матур яулыгы бар сары төстә. Шулпылары, алкалары шулпы кебек иде. Мунчасы үзенчәлекле. Аннан соң аның матур ойлапкычы бар, матур шигүләр белән. Һәм ул кигән иде матур чабата. Шуның белән минем истә калды ул. Яхшы, Чулпан. Әйдә, Кристина, синең карточкаң, син нинди карточканы сайладың? Так, карыйбыз 3-нче номерлы карточканы. Укучылар, карагыз, балалар санау, мантык, логика дип әйттек. Алар саный белергә тиешләр, әгәр кеше яшьтәге балалар булса, бит, саннарның тәртибен белергә тиешләр һәм шушы хатырын үстерә, карточкада сурәтләнгән әйберләрнең алар сыйфатларын да билгели алырга тиешләр. Монда төрле яклап, төрле фәннәрнең интеграциясы, кушылуы күзәтелә дип әйтәбез. Табабыз, так, 3-нче карточканы. Так, менә безнең бу карточка икән. Минем исемдә 3-нче карточка истә калды. Ул карточкада бер егет, татар егете. Аның башында түбәтәе бик матур булып тора. Өстендә матур камзулы, рәтләп тезелеп киткән төймә, бик матур читеге аягында. Шуның белән минем истә калды. Бик матур. Рәхмәт, Чулпан, яхшы. Кристина, яхшы. Мондай эш төрләрен төрле яшьтәге мәктәп балалары белән дә үткәрергә була, шулай зурларга тәгаенләнгән катлаулырак эш төрләре дә күрсәтергә мөмкин. Хәзер тоже шуны кисеп алам. Компетенция дип алалар бу. Тормышка Хөрмәтле укучылар, хәзер инде без иң серле мизгелгә килеп җиттек. Мин үземнең серле сандыгымны ачам. Бу сандыкта безнең халкыбызның милли бизәкләре нәрсәдә кулланган дип уйлыйсыз? Ул әлбәттә шигүдә кулланган. Менә шундый шигү үрнәкләренең берсе ул шума шигү дип атала. Шума шигү ул русча инде вышивка гладью дип атала. Менә бу япкыч. Бу япкыч кулланган яңа туган баланың йөзен каплай торган япкыч бу. Анда инде чәчәкләр шигелгән һәм дә шулай ук менә кош рәсемнәре шигелгән. Татар халкында алда әйтеп үтелгәнчә чәчәкләр, яфраклар шигелгән һәм дә шулай ук кош рәсемнәре һәм күбәләкләр шигергә мөмкин булган. Менә инде бу шигүле сөлге. Шигүле сөлгедә шулай ук безнең рәсемнәрдән чәчәк рәсемнәре, яфраклар, үләннәр шигелгән. Бу инде чалыштырып шигү яки русча әйткәндә ул вышивка крестика. Бу инде безнең менә шушындый тостымал шигүле. Һәм дә безнең илмәле шигү. Илмәле шигү өлгесен мин инде алып килдем менә шушындый ал япкычта. Ал япкыч, менә бу ал япкыч, ул яшел тукымада шигелгән. Бу инде илмәле шигү үрнәге яки русчалап әйткәндә ул тамбурлы шигү. Безнең халыкта да шулай ук илмәле шигү һәм тамбурлы шигү дип атала. Шулай ук тагын мин сезгә бер өлгө алып килдем. Бу инде менә шушындый кечкенә, бик нәзакәтле кул яулык. Мондый кул яулыкларны инде кызлар үзләренең егетләренә сөю билгесе итеп бүләк иткәннәр. Бу да шулай ук тамбурлы шигү яки илмәле шигү белән шигелгән. Әйтергә кирәк, татар халкы күпчелек ак тукымада, яшел төстәге тукымада, зәңгәр, ачык зәңгәр төстәге тукымаларны кулланганнар. Ул тукымаларны үзләре алар сулкып ясаганнар, шулай ук сатып та алганнар. Бәрхет, ефәк тукымаларында еш кулланганнар. Инде төсләргә килгәндә,
Шигу төсләренә килгәндә, алда әйтеп үтелгәнчә, шәмәхә төсен, кызыл төсен, яшел төсен, зәңгәр төсләрен еш кулланганнар, чөнки алар матур, шагу булганнар. Тагын бер үзенчәлеге бу шигуләрнең менә шагу әйбергә иң башта күз төшә. Бу инде ниндидер соклану чарасы да үтәлгән дип санала. Мен инде хәзер мастер-классны шушы илмәле шигу яки тамбурлы шигу белән башлыйбыз. Мен инде кызларга таратып бирдем менә шушындый өлгеләр. Анда инде без төшердек ләлә шәшәге. Шулай ук ләлә шәшәгендә әйтеп үттек. Ул инде безнең татар халкының эмблемасы булып тора. Хәзер мен сезгә әкрен генә күрсәтәм. Кызлар инде энәләрен үзләре теләгән төсләр белән сопладылар. Шигуны шиккәндә, менә бу бит уң ягы һәм шулай ук тискәре ягы була бит инде. Тискәре ягы да чиста, матур булып калсын өчен түйін түйнәмәскә кирәк. Сез түйнәмәдегезме түйенегезне? Менә мине күрәсезме? Минем җиттә түйен юк. Юк. Менә энәңне чыгар, дөрес алмагансың. Хәзер менә, остан башласак та ярый. Менә сезгә бит инде рәсемегез бар. Менә шулай итеп кертәбез, чыгарабыз. Озакка чаклы тортып бетергә ярамый. Менә идәшләп карагыз әле. Шуннан югадан шул монындагысына кертәсең. Ул менә шуннан түйел кала, ул бер кая да китмәй. Булдымы? Менә шулай була. Хәзер менә илмәле без бит шигу. Менә илмәк ясайбыз, цепочка ясайбыз менә шушы илмәгә. Шуннан соң менә монда кертәбез тагын энәне. Кертәсез? Кертәй дә керсен дөрес эшләмәгәнсең дә. Хәзер ашыкмай тор. Әлбәттә, киерге белән эшләгән ясалган шигу ул уңайлырак. Менә ни булды бит? Менә петелька булды бит. Шул петелькага хәзер остан менә бер адым атлайбыз. Петелькага кертәбез и тортабыз. Илмәк. Менә тагын шулай иттереп. Менә илмәк, менә күрәсеңме? Менә илмәк. Әйтәсең үзеңнекеме? Илмәк. Так. Шул урынга югадан кертәсең менә ортка. Илмәк. Шуннан соң хәзер менә бер адым остан атладык. И аны шул илмәккә кертәбез. И тортып куябыз. Менә тагын илмәк ясайбыз. Шул менә илмәк ясаганнан соң тагын монда кертергә кирәк, кызлар. Күрдегезме? Дөрес эшләдең әйем. Хәзер менә илмәгең бар, менә моны илмәгә бит, менә кара әле. Илмәк шуннан соң хәзер монда кертергә кирәк. Менә шул урынга кертергә кирәк. Энәне ортка чыгарабыз, тортабыз. Менә теге илмәк безнең килеп чыкты. Цепочка. Әйе, менә шулпаныкы дөрес бара. Хәзер яңадан адым атлайбыз. Илмәккә эләктерәбез дә тортып куябыз. Тагын шул урынга энәне кертәбез. Илмәгебез өстә кала. Атлатабыз энәне һәм тортып куябыз. Энәне шул урынга кертәбез. Энәне атлатабыз. Илмәк эченә кертәбез һәм дә тортып куябыз. Менә шушлай әкрен генә безнең шылбырлы бау килеп чыга. Менә дөрес барас. Юк, әйтә чыгар инде без. Менә алай иттер әйдә. Юк, моны энәңне җибәр әле. Менә моны алай. Хәзер торт. Хәзер юк, бик дөрес булмады. Хәзер монда керт, менә шушында урынына яңадан керт. Шул урынга керт. Чыгар энәңне ортка чыгар. Өстә менә илмәк калды бит. Хәзер остан атлат бер энәңне. Бер адым яса әйе. Мондарак менә ясайсың, менә булды. Хәзер энәңне чыгар.
теге элмәккә керт. Уже өлгермәй калдың син. Менә элмәгең синең. Менә шу элмәккә керт, осқыяк. Әйе. Хәзер тортасың, биякка торт нәңне. Булды. Менә күрдеңме? Хәзер шул урынга әнәң белән яңадан керәсең монда. Аңладым. Шул урынга кер, хәзер нәләр мутала. Хөрмәтле укучылар, без сезнең белән бүген милли бизәкләр турындагы сөйләшүебезне тәмамлыйбыз. Әлеге очрашу сезнең өчен бик фәһемле һәм кызыклы булгандыр дип уйлыйбыз. Әгәр дә безнең әлеге очрашуыбыз ошаган булса, тагын да яңа очрашулар теләп калсагыз, комментарийлар көтеп калабыз һәм сезнең теләкләрегезне ишетәсебез килә. Бүгенгә шуның белән тәмамлыйбыз. Зур итеп рәхмәт, сау булыгыз.